Selamünaleyküm muhterem cemaat. Bu yazgı meşakkatlerden birisi. Yurtta bulan kozlarımızı terbiyeli başlıyoruz. Elek ayta turganlar indi de gün unnu jıgaç diп ayta turganlar gün uzunluğu unga tolup 11-lerге taба кеткәч инде 11 сәгатьләргә таба кеткәч инде коз йомырка сала башлый. Аның өчен козны алдан әзерләйбез. Элек-электән инде кыш буе козга нәрсә ошаттык? Ул вакытта икмәк дигән нәрсә юк. Без инде ат тизәге җыеп, шушыны бәрәңге белән бутап ашата торган идек. Аны бик яратып ашыйлар иде. Ат тизәгенең үзенә күрә бер үзенчәлеге дә бар бит. Ат бер вакытта да ул жвачка түгел, ягъни кире китереп шәйнәми, һәм атның үте юк. Анда булган ашаган ризык, пешәнме, нәрсәме, алар бөтенләй тулысынча эшкәртелеп бетерә алмый. Әмма ләкин кошкорт өчен кирәкле матдәләр дә кала торган иде. Бу элекке вакыттагы оя түгел инде. Мин үзем ясаган гына оя инде, фанердан ясалган оя бу. Элек инде була торган иде. Талдан үрелгән, кәрҗен формасында шул коз оясы дип әйтә торган иде инде. Коз оясында анда пешән дә түгел, башка төр нәрсә дә түгел, фәкать арыш саламы булырга тиеш. Ул үзенә күрә менә як-якка ояны үзе ясап куя. Коз кертеп утыртканнан соң ул оя җимерелми. Менә түгәрәк булып тора. Һәм инде гадәттә козларыбыз безнең ул вакытларда 10-15 йомырка сала торган иде. Бу коз өчен чыгару өчен инде иң әйбәт, иң актуаль менә бер нәрсә була торган иде. Кызганыч, мин хәзер коз да тотмыйм инде. Коз тоткан кешеләр әйтәләр инде 30-лар йомырка салалар, 40-лар йомырка салалар. Нишләп салмасын? Кыш буе будай ашап чыга, арпа ашап чыгар. Алар симерәләр. Һәм инде нәтиҗәсе шушы 30-40 йомырканың нәтиҗәсе соңгы 5-6 бәби. Менә бу да бик зависимый. Ризык бирүдә, аларны тәрбияләүдә бик зависимый. Шушы балалар булуына карап. Барыгызга да инде хәерле гомерләр. Шушындый табигый материаллардан әзерләнгән коз ояларында козларыгызны чыгарыгыз, мөмкин булса инде.